Бірге тапқыр шығыр өз ғымырында кішінің. Та кім бар енді? Тағын кімдір? Кім бар енді? Кім келген екен енді? Шуннан ғана кірдің бөт енді қорап кірәсі. Тоқта басыға әлі кім бар? Оп! Бұсы кім енді? Мұсы ма? Мұсы коллегасы саламатны. Бақша күршісі! Мөке қорап қарық. Көп мі? Салар енді бұсы юбилерді қытыла ба? Мұсы мұның жыр бөлі кетейінді. Жыр. Жыр? Ашы енді келсін, Венера. Қайыршы қолдыры бітірелер бет енді юбилерні. Аш қайтып кетуі бар. Ишмаса мотор жырлаймысың? Міне көрісің қазір, көрісің. Бір кені білінбей екен бұл. Венерочка! Кіреміздің? Deli bağırın, oğlu tartınma oğlusin, yaşlığımın boyanar hislerim. Yüreği deli bağırın, oğlu tartınma oğlusin, yaşlığımın boyanar hislerim. Kıralarda yolumu yürüyen şokta yine de süyen şaşık izlerim. Ah düşürmem bağrım, ah düşürmem ona, şahit bunlar varlık tuzlar. Sahralarda yalğız yürüyen şahta, jinlenip şaşınıp darattı. Bəxtli dolduzlar şunandı varır, uzaq yüreklerini yaratan. Bəxtli dolduzlar şunandı varır, uzaq yüreklerini yaratan. Uzaq yüreklerini Венера Ганиева, Хан Салав Фатхаддинов. Лучшая пара сезона. Рахмет. Қаралы. Ай көршім. Hürmetli tamaşaçılar, biz indi Venera bilen her bir artist turusunda юбилер bit, ulda юбилер, bıyılda юбилер. Indi şu an kura ezirlerini kilgizip duram indi. Şu an kura bugün юбилерlarına biz indi Venera bilen bakşa kurşuları idik. Big motor trip soğuşup ayrıldık biz bu bakşadan. Anın indi bütün gazetler yazdı indi. Anın gayipçisi mindet tügül, Venera tügül bizim Mimit avul kişisi min mal qarağı yaratam tege ne nikah bağandırıldı mı 40 tavuk al bitinde onu yok 40 algamın 40 tavuk несушка һәм bir безобразный әтәш. Şu şey ateş arkasında tavuk çıktı Venera bilen üpkeleştik indi tege minning aytmadı indi kuşlar şey bir zaman ne yasagan esere tege ateşini üterge pakuşun yasagan kişi bu kırıp tünübüne
Менә син бер рәхмәтең булырга тиеш миңа Венера, бу әтәч аркасында, менә шушы әтәч белән аркасында үпкәләшмәгән булсак, син әлеге яшәгән шикарный коттеджны күрәсе кеше түгел, Ай, Миңа үчитеп син шушы коттеджда яшисең бүген, әле минем андый коттеджларым юк. Салават, туқта әле, менә син әтәш исең. Син дә бит әтәштән бер дә ким булмадың. Син дә миңа тыңгысыз анда еллар бүләк иттең бит. Беләсеңме? Син сәгать төнгә 2-гә кадәр җырлый мунча керәдең. Аннары яхшы итеп чабынгач күрәсең инде. Шәрә килеш кычкыра бассейнга чумадырың. Мин 2нче этаждан бинокль белән бер нәрсә күрмәммен дип гел карап тордым, ләкин бер нәрсә күрмәдем мин анда. Бинокльне кирягы белән карагансыңдыр. Бинокль! Юк, анда алмагач үсәдер. Менә, аннары бит Бинокльнең тискәрәге белән карагансыңдыр. Әйләндереп тотып. Менә мин сиңа әйткәнем булды. Нәрсәгә ул синең 40 несушка тавыгыңа әтәш. Несушка тавыклар әтәштән башка да бит йомырка салалар алар. Юк, менә тавыш охшый. Тавыш. Мин сиңа әйттем. Бер җиргә качыр инде шул әтәшеңне. Син әйттең, мин бит аны ишетмим аның кычкырганын. Мен әйтәм, аның өчен слух кирәк бит, слух. Понимаешь? Менә бу сүзне Марат Мәүлидовка сөйләгән. Төнне буена башта 2-гә тиклем үзе акыра дип әйтә. Сәгать 5-тән әтәшә башлый. Менә йоклый алмыйм. Марат Мәүлидов сорый икән, үзе ишетмим икән дип. Ханың бит слухы юк дип әйтә. Ачуланып инде. Хәзер генә матур дип әйтә. Хөрмәтле җәмәгать, менә шу бер йолкыш әтәш аркасында шушындай тавыкны югыта яздым бит. Рәхмәт сиңа Венера. Әйдә шәйгә. Шәйгә булды ишетеп алган. Минем бит бүләгем бар. Эй, минеке дә бар бит. Мә, бер-берегезгә бүләк биришегез инде. Менә. Сиңа бүләгем. Шар дип уйлыйм. Ну, авыр инде, ну, үтүк чаклыгына бар инде. Анда бик затлай бер. Бик зур. Синен затлы хатыннан затлай бер була. Мин инде сиңа теге үземнең минем туган көнгә бер Рәүш Шарафиев килде дә үзенең фотографиясын алып килде. Кырыл. Ниҗә бу синең янда ни? Ремендә шишен Нинди нәме Менә аннан соң мине гаеплиләр. Ремен мин түгел, Ремен үзе. Синең янда шишенә башлады. Бу Ремин нәрсәдер сизә? Вот. Юк, матур кешегә нисезә килешә. Рәүш Шарафиевны бик каты хөрмәт итәм. Миңа туган көнемә килде дә җырлый. Үзем бүләк, үзем генә бүләк, башка бүләк миңа кирәкми дип үзенең фотографиясын бүләк итте Рәүш Шарафиев. Һәм ул фотография минем музейда саклана, һәм мин әлбәттә миңа үзенекен бирә алмыйм, чөнки әле Камил Исәнсау, Ләйсән Исәнсау шуңа күрә безнең тарих шуның белән башланды, шуның белән дәвам итсен инде, яме. Сиңа шундый бер истәлек Бу теге әтәш. теге әтәш. Спальнingga куяр. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Шәйгә рәхмәт, яме. Рәхмәт. Физер, шәй сала, пожалуйста, яме.